MTV. Selam dostlar, efirde siz kütüp algan biz yaratkan jırlava kitap şunu dostlar. Hem onun alıp barıştı min Rifat Zaripov. Rahmat. Hem indi bizden jırlava kitap şunun alıştırgısız DJ'yi super mega DJ Ayon. DJ Ayon Kazan in the mix. Өзіміз білен таныштырдық, айдағыз енді қазір ойыншыларымыз білен де танышып ұзиғалы. Біздің бірінші ойыншыбыз 3 қыз арасында бірден бір егет, ол да болса Ирек Тухватуллин. Ирек Тухватуллин, Балташ районы Иске Салавыш авылы егеті. Үйленмеген кішкене шақта құтқарушы болырға қиыланған егет Арча агрария күлиетін тамамлаған. Әліге ішләмей, Ирек буш вақытларын жырлы спорт залда уздыра. Ең зор мақсаты оғайлы қыру һәм тұрмышта үрнәк кіші болу. Уйланмай ішлеген ғамәлі машина алған. Өлкәт абайларынан үрнәк алып, кеңешләшіп тұра. Девизі ир кішіге 70 түрлі хөнәрдә аз. Менә бит Ирек безгә инде елмаюлар, настроениялар, кәефләр алып килгәнсең, сиңа карагач минем көл-көләсе генә килеп тора. Һәм анкетада шундый сүзләр язгансың син. Мин абыйларымнан һөнәр, абыйларымнан өйрәнәм, абыйларымнан кебек буласым килә. Чыннан да, ират кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Синең өчен чын ират нинди сыйфатларга хас булырга тиеш? Ул эш сөючән булырга тиеш. Тырыш, түземчән, һәм тыйнак булырга тиеш. Аха, тыйнак булырга тиеш. Брис, молодец, афарин. Һәм инде танышабыз икенче уенчыбыз безнең Ләйсән Ямалиева. Ләйсән Ямалиева, Азнакай районы Чубар Абдул авылында туып үскән. Әлмәт музыка күлиятендә баян классы буенча белем ала. Евдә түгел, буш вакытларында җырлый һәм тортлар пешерә. Әти-әнисеннән үрнәк алып, аларга сокланып яши. Хыялларның берсе парашюттан сикерү. Тормыш девизы көчле кешеләргә егылырга ярамый. Ләйсән, син буш вакытларында пешерәм, тәмле ризыклар пешерәм дигәнсең. Мин аны күргәнем дә бар, сездә кайтып ашаган да бар. Менә тортлар да пешерәм дигәнсең. Кайчан пешерә башладың бу тортлар турында сөйләле безгә, нәрсәләр, нинди ризыклар яратып пешерәсең? Бигрәк тә. Мин инде тортларны шул интернет челтәрләреннән күреп пешерергә өйрәндем диек. Төрле тортлар пешерәм инде. Медовый торт, бисквитный тортлар пешерергә мөмкин. Ә үзеңә кайсын ашарга яратасың? Мен үзем медовый торт ашарга яратам. Ай, молодец. Күп кешеләр шуны яратадыр дип уйлыйм. Күбесе мин дә шуны яратам. Алып килмәдеңме? Юк шул. Ярар, ашарбыз әле, табырбыз. Танышабыз, өченче уенчыбыз безнең Наилә Кәримова. Наилә Кәримова, Ярчаллы кызы, Казан театр училищесының 4-нче курсында белем ала. Балачактан ук музыкага гашыйк, кыз фортепиано, гитарда уйный белә. Җырлау, театрларга йөрүдән тыш, буш вакытларында Наилә шигырьләр ятларга ярата. Кыз кичкенәдән ук театр актрисы булырга тели һәм әлеге юнәлештә атлый да. Наилә, син безнең театр училищесында укыйсың икән, инде менә син нинди рольләр уйнарга хыялланасың? Сөйлә шуның турында безгә. Мин бик хыялланам музыкаль драма наемщикта Гөлйөзем ролен башкарга, чөнки биредә Гөлйөземнең ариялары бик тә матур. Бөек композиторыбыз Салих Сәйдәшев бик искиткеч музыка язган әлеге әсәргә. Шуңа күрә шулай. Ай, менә акыллы кешенең сүзе дә акыллы инде, молодец, рәхмәт сиңа. Һәм инде безнең 4-нче уенчыбыз Таңсылу Мустафина.
Таңсылу Мустафина Балык бистәсеннән Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Һәм Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында редактор булып эшли. Таңсылу буш вакытларын Көньяк Корея фильмнарын карап һәм аларның телен өйрәнеп уздыра. Кыз якыннарын югалтудан бигрәк үз-үзен югалтудан курка. Характерының начар сыйфатлары тиз кызучан, туры сүзле, яхшылары нинди генә очракта да кешене аңларга тырышу һәрчак үз көченә таяну. Тормышта бары алга девизына тугры калып яши. Таңсылу, синең анкета шулай ук кызыклы икән. Көньяк Корея фильмнарын карыйм һәм шуларның телләрен өйрәнәм дигәнсең. Бер-ике сүз. Сбатсый. 안녕하세요. 감사합니다. Канчанки, чокоси, конечно. Татарчага тәрҗемә иткәндә бу исәнмесез, бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен дип әйтергә була. Минеке хуш килдегез дигән идеме сүз? Шуңа шагай динде. Шуңа бик әйбәт. Ярар, уенчыларны да танышып беттек, әйдәгез дуслар, инде уенны да башлыйбыз. Бездә беренче тур. Беренче тур дуслар, беренче турда без инде экран белән эшлибез. Экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр пайда була. Сезгә бары тик аларны танысагыз, урыннан кычкырмый матур иттереп кулны гына күтәрәсез дә, аның кем икәнен нинди дә булсын, шиктә булса миңа аңлатырга кирәк була. Әгәр инде дөрес итеп табабыз икән, мин исем фамилиясын әйтәм икән, бу шәхеснең сезгә 10 бал өстәлә. Аңлашылды? Җип-җиңел. Экран күрсәт безгә беренче шәхесне. Ләйсән. Булар инде Мәскәү артистлары, Мәскәүдән. Ул Айрат Сафин белән берлектә эшли. Диджей Радик. Әйе. 10 бал, молодец. Икенче шәхесебезгә күз салабыз. Насылу. Кулымны күтәрдем, әлбәттә күтәрдем, ләкин мен ничек аңлатырга белмим. Бәлки беләсездер, моннан бер 10 ел элек «Особо опасен» дигән фильмда Анджелина Джоли белән фильмда чыккан Россия актеры Мәскәүдән. Шулай ук кольцода костюмнар кибетендә ул реклама модели буларак та чыгыш ясаучы кеше. Белмисезме? Гел шуны уйлап бирим инде мин кем икән. Кино һәм театр актеры Мәскәүдән. Ничек әйтергәсен тагын? Адмирал дигән фильмда төште. Константин Хабенский. Шулмы? Әлбәттә, әйе. 10 бал. Чираттагысына күз салабыз. Ләйсән, сез дә җегетләр, кызлар тоже артта калмагыз. Ул аның кызы да бик матур җырлый. Әтисе дә матур җырлый, әнисе дә. Әтисе композитор иде. Иде. Әйе. Лилия Хайруллинның әнисе. Лилия Хайруллин әнисе булгач, ул да булса Гөлдания Хайруллин була инде. Шулмы? Менә. Арин 10 бал синеке. Чираттагысына күз салабыз. Ләйсән, молодец. Бу мультфильмнан персонаж. Бу сумка тагып йөри ул. Пештальон Пешкин. Әйе. Шулмы? 10 бал әлбәттә. Ләйсән, бөтен балларны җыеп бетерәсең бит инде. Игътибарлырак та. Сиңа карап сорыйм әле. Чираттагысы. Әйдә, мин сиңа мөмкинчелек бирәм. Эзләдем барлыгыңны белдем мин. Килерсең дип көттем мин. Ә син сразу икенче турга күчтеңме? Ире Илдар Хакимов. Балалары кем? Берничә кыз бар да бер малай бар бугай аларның. Гүзәл Уразова. Ие. Дөрес, 10 бал әлбәттә алып куябыз. Һәм шуның белән шул инде без беренче турны йөреп чыктык. Ирек шундый күңелле булдымы? Эй, карап утыралар, рәхәт шул. Күчәбез икенче турга. Хәзер дуслар, икенче турда без инде сезне җыр-моң өлкәсендә сынарбыз. Монда инде ирек дәшмичә генә утырып булмый, чөнки без синнән башлап җибәрәбез. Һәрберегезгә өчәр көй яңгырыячак, безнең диджей Аюн җырлар куячак. Сезгә бары тик җырларны игътибар белән тыңларга, кем башкарганын һәм җырчының исемен генә, җырның исемен әйтергә кирәк була. Җайлы, җиңел һәм җырда шундый тыңлыйбыз ирек беренче синнән.
Қызыл розалар деген жер. Дұрыс. Жашасын. Кім жырларға мүмкін әлі? Қызыл розалар. Салават Фатхетдинов. Түгел. Айдар Ғалимов. Салават Майдар ма? Айдар Ғалимов. Молодец! Мұны білмек. Жырлаймыз біргелеп. Ей Алла. Тыңлаймыз екінші жырны. Кейін ешіткен барсың, мен сөздерін білмеймін шо. Сөздері керек мейді? Жырның есімі гіне керек? Білмеймін. Дәлі, Айон абайың біле, пип-пип дей. Тыңлат әлі, диджей Айон. Бәгірім диярмін, сүрілімәз болсаң ғана. Үзіліп сүйермін өзіңе болсаң ғана. Бәгірім диярмін, сүрілімәз болсаң ғана. Үзіліп сүйермін өзіңе болсаң ғана. Ешіткен бар ема? Міне бет, болғаш әйтірге керек. Ярар, тыңлайбыз шират тағысын. Кеттік. Олай-олай илі қатын түгіні бар. Бұлырға да мүмкін. Ерлі қатыны да жырлайлар, нұмында қатыны ғана жырлай. Жауап? Рахмет. Білмеймін. Айон айда, еске жүріп бір тыңлап, ұзайға әлі жырлап. Құдайымының бөләге ол сүйіпті, емас ғазиз балалар яратылып ешігін бәхілі ата-аналар. Бәхетлі ме ата-аналар? Әлбәттә, шулай болсын, әти-әниләрне һәр вакытта шатландырып, куандырып кына торган насип булсын. Ирек, молодец, синең белән уйнавы шундый рәхәт. Ләйсән, тыңлыйк әле беренче җырны. Бу Айдар Галимовның «Олмалар» деген жыры. Юк шул, ул түгел. Бибіз, сен яратқан кейбіз. Әйе? Яқты күнге өрнәй өскен Татарстан гүлібіз. Ғабділфәт Сафин. Дөрес! Менә бит. Әйдә җырлыйк әле бергәләшеп. Яқты күнге өрнәй өскен Татарстан гүлібіз. Бибіз, яратқан кейбіз. Яқты күнге өрнәй өскен Татарстан гүлібіз. Ей, менә шай кызып кына әйтәм, туктаталар да куялар инде. 10 балны алабыз. Тыңлыйбыз икенче җырны. Татар халық жыры «Айрылмағыз». Әфәрин. Айрылмағыз. Ayrılmağız, bulsa da sebepleri. Kanatlarını ayrılı sebepleri. Әфәрин, рәхмәт. Тыңлыйбыз шират тагысын. Әлфина Әзғамова «Түнгі урам». Әлбәттә төнге урам. Япны қылмай, ол мен үшін туған. Орламасын аны менен, қалдыршы түнгі урам, қалдыршы түнгі урам.
Давам итәбез бездә җырлау тапшыруы гөрләп бара дуслар. Һәм инде икенче турда без егетләрне, кызларны җырмың өлкәсендә сынап, беләбез нәйләсез дигәнгә кәефләр ничек? Яхшы. Яхшы булгач әйбәт инде ул. Җырларны татар эстрадасы белән кызыксынасың, беләсең инде, име? Әйе. Тыңлыйбыз беренчесен. Рифат Зарипов. Әйеме? Может быть. Дөрес. Аншып чыгы түгелме? Дөрес. Әйдә, Айон. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шыгын, шырык-шырык көлеп торган, син тышыткан шып-шыгын. Унбал. Тыңлыйбыз икенчесен. Татар халык җыры инде анысы. Точно әйтәм. Юкмы? Точно әйтәм. Әйе, анысы. Җырның исеме? Юк. Кайда син гармон дигән җыр иде бу. Ялгар иде син, өзелгән гомердән, кайда син гармон, кайда син гармон. Кайда син гармон? Алда. Авылда шул. Авылда булса да бик әйбәт булыр иде әле. Булсын гармоннарыбыз уйнап торсын, җырлап торыйк, көлеп торыйк, уйнап торыйк. Чираттагысын да тыңлап узыйк. Вил Усманов юкка түгел. Дөрес. Җырлыйбыз бергәләп. Кемгә дә бирелмәгәндер ул, яшәү күрәүләргә дин гомер. Бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгел. Афәрин, бик зур рәхмәт. Менә бит. Берсенә генә җавап биреп булмадымы? Ярар, борчылырга урыннар юк. Нишләп алай тирән сулап куйдың әле, Хәсән? Мен андай сүзләрне әйтергә ятта инде, ләкин мин хәзерге көндәге татар эстрадасын бик яхшы беләм. Кайсы эстраданы беләсең син? Мин күбрәк ретро җырларны беләм дип әйтер идем әле, элеккегәрәк җырларны. Менә хәзер тикшереп карыйбыз инде. Абау. Тыңлыйбыз ретро җырларны. Туй күлмәге кигән кыздан. Венера Ганиева, туй күлмәге. Афәрин. Җырлыйбыз бергәләп. Туй күлмәге кигән кыздан, гөлләшеп тәмләрлек. Туй күлмәге бер көнләр, туй күлмәге гомерлек. Афәрин. Тыңлыйбыз чираттагы ретро җырны. Сезнең ишарәләрегезгә карап, мин монда Салават Миңнеханов һәм Гүзәлемнең җыры дип әйтергә мөмкин. Түгел. Кызганыч белмим. Элвин Грей, шәк дигән җыры белән иде. Ярар, әйдә. Чираттагысын тыңлыйк әле.
моны горур рәвештә әйтә алам, бу Аслыярның Карлыгачлар дигән җире. Чөнки бер 10 еллыкта түгелдер инде. Мин аның иҗаты белән бик кызыксына идем һәм хәзерге көндә мин как раз Аслыярның укытучысы Люция ханым Бариевнда укыйм. Менә бит. Мин өчен бу бик горурлык. Менә бит язмыш ничек бәйләгән, юлларны, тормышларны. Дөрес җавап. Хәтта бергәләп җырлап талабыз хәзер. Карлыгачлар яясы, шуны күрәсем килә. Үзе яңа синең белән бергә үрәсем килә. Эх, кызлар, йолдызлар, бик зур рәхмәт сезләргә әйтәбез дөрес җавапларыгыз өчен. Шулай бит ирек. Кызларга рәхмәт әйтәбез, әйме? Һәм күчәбез ничәнче турга? 3нче турга. 3нче тур дуслар безнең шулай ук экран белән бәйле. Без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Анда хәзер төрле башваткычлар дип әйтик, сурәтләр барлыкка киләчәк. Җырлау көне караган булсагыз беләсез. Шушы рәсемнәр нәрсәне берләштерә икәнен генә сезгә бары тик әйтергә кирәк. Урыннан кычкырмыйбыз, бары тик уйлар өчен ни бары 30 секунд вакыт бирелә һәм дөрес җавапка 10 балл куела. Беренче сорау. Хәзер экранда 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларның уртак ягын табарга кирәк. Эзлибез. Әйтергә була? Әйдә була. Ну, булай гына караганда, гомумиләштерә торган нәрсә ул сары төс дип әйтер идем мин. Нинди вариантлар? Вакыт чыкты, дөрес җаваплар. Балалар түгел. Тегесе Арслан бит шуңа күрә бала дип әйтергә. Бу йолдызлык билгеләре иде. Арслан, игезәкләр һәм инде үзегез күреп торасыз. Балык. Икенче биремдә нәкъ шундый ук сурәтләрнең уртак ягын табарга кирәк. Карыйбыз. Беренче кул сездә. Уен. Дөрес, уен. 10 балл. 3нче сорау. Экранда клиптан кадр барлыкка килә. Сезгә бары тик бу җырчының исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Ләйсән. Бу Гөлназ Асаеваның Дулый буран җыры. Әлбәттә, Дулый буран Гөлназ Асаева. Киләсе биремдә 3 сурәтнең уртак якларын табу сорала. Эзлибез, дуслар. Ярдәм, кулын сузу. Ярдәм кулы сузу дисәк тә була. Тагын ничек әйтелә? Ашыгыч ярдәм? Юк, ярдәм инде, ярдәм. Ярдәм кулы. Дөрес, булышу, ярдәм кулы сузу мәгънәсе шул ук. Соңгы бирем. Шулай ук сурәтләрнең уртак ягын эзлибез. Киттек. Ләйсән. Яшел төс. Әлбәттә, инде монда уйлап та торасы түгел. Яшел төс. Бик зур рәхмәт, дөрес тулы җавапларыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Һәм күчәбез сез көтеп алган, сез яраткан 4нче турга. 4нче турда инде сез үзегезнең безнең өчен җырлавы китап шуны дип әзерләп, ятлап килгән җырыгызны башкарыр мизгелләр килеп җитте. Ирек дус, рәхим ит әле. Кызлар җиткән, җәйләр киткән, кышлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм, чәчәкләрне бүләк итәм. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытмаганна мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Чәчләреңне онытмаганна мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Кояш кебек елмаясың, күперлек сыман син очасың. Чәчәк кебек матурымны оныталмыйм һаман.
şeşlerini Unutmağına mi sağınam Min seni hamanda yarattım Senin zengin gözlerini Senin matur şeşlerini Unutmağına mi sağınam Min seni hamanda yarattım Oylar bara, yıllar uza Durmuşubuz olga bara Unutulmaz yıllar mina İkevleşip yaratkanda Senin zengin gözlerini Senin matur şeşlerini Unutmağına mi sağınam Min seni hamanda yarattım Senin zengin gözlerini Senin matur şeşlerini Unutmağına mi sağınam Min seni hamanda yarattım Unutmağına mi sağınam Min seni hamanda yarattım Aferin! Lirik. Ay, молодец, Murat. Otur hadi. Mana bitti. Zangor ko'zlarga endi motor jirlar bizga bo'lak aytib ketding. Bek zo'r rahmat. Hali rahmatga javob etib tag'in üstte biz senga ballar da berib jiberamiz. Qarali. Ha! Oltmishba. Neyse. Sen de bizga boş qo'ldan kelmagansindir, motor jirlar olib kelgansindir. Rahim edani, shiqal. Nega yaratam, yaratmaymadı Sen şayarıp yerisin Yaratmayım desem min Öpkelersin canım sen Bir günde qarralı Bağrım gözlerime Sen anda taparsın Cevabın özüne Özlep yaratam seni Yaratam seni gene Qaramasın yatarının sözüne Bir günde qarralı Bağrım gözlerime Sen anda taparsın Cevabın özüne Özlep yaratam seni Yaratam seni gene Qaramasın yatarının sözüne Jibermesin meni özünden Saklayatlar gözünden Min sana ışanam Seni gene yaratam Bir günde qarralı Bağrım gözlerime Sen anda taparsın Cevabın özüne Özlep yaratam seni Yaratam seni gene Qaramasın yatarının sözüne Ömürler ötedik dizgine Yarat meni ömürge Anlasan saf hislerini Biz bulur biz gelip birge Bir günde qarralı Bağrım gözlerime Sen anda taparsın Cevabın özüne Özlep yaratam seni Yaratam seni gene Qaramasın yatarının sözüne Bir güne qarralı Bağrım gözlerime Sen anda taparsın Cevabın özüne Özlep yaratam seni Yaratam seni gene Qaramasın yatarının
Менә бит. Ләбибә безнең матур җырларыбызга бүләк итеп киттең. Ах, менә бу җырга ничә бал куер микән безнең караоке аппараты. Күз салып узыйк әле. 75 бал. Ва! Бик әйбәт, бик әйбәт. Җырлау тапшыруын дәвам итеп дуслар, без инде кызларны. Прошу, чыгыгыз әле, пожалуйста. Чакырыйм әле. Ягыма арамыйсың күңелеңне күрәм һәр вакыт Кичләр буе бер сүз эндәшмисең Очрашуга килсәм сыңарып Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Җырламыйчы җаным, моңсу җырлар Сагышка салмалы бер юктан Чәчәкләргә күмсин юлларым ана Чын күңелдән әгәр яратсаң Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Тыйнак кызлар арасында синән кыю егет юк Батыр көттә күңел тыйнаклардан күптән тук Нигә син уйлыйм әле, нигә сиңа тартылам Ачымны китерсәң дә никтер сиңа ашкынам Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Татлы иреннәрең, сөйкемле йөзләрең Әсир итте тәүге күрүдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Эх, беләсем килә, газаплыйсың нигә Аңламыйм ниләр бар күңлеңдә Афәрин! Бик зур рәхмәт сиңа. Шабит икән. Вах, менә бит. Молодец. Экранга игътибарны юнәлтсәк, анда безнең баллар да чыгачак. 80 бал! Сабыйларча шатланып утыра бит. Ул рәхәтләнеп, куанып. Рәхмәт, рәхмәт, чыгар.
Таң җиленә сөйлим серләремне җилләр генә белә. Син җилләрдә сыра хәлләремне, сәлам юла җилләр белән генә. Мине танырсыңмы син иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм. Мине танырсыңмы син иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм. Ұшқан құшның язын қанатына, хат жіберсем барып жетер микән? Ағым суға салсам сағышымны, сағышларым барып жетер микән? Тәрәз ашырсыңмы син иркәм, құш болып ұшып келсем мин иркәм, құш болып ұшып келсем мин иркәм. Тәрәз ашырсыңмы син иркәм, құш болып ұшып келсем мин иркәм, құш болып ұшып келсем мин иркәм. Гүл бақшаға кірсем соқмақларда, ізләп йөрим синең эзләреңне. Гүлләр арасында зәңгәр чәчәк, хәтерләтә синең күзләреңне. Сиңа дип белерсең син иркәм, гүлләргә башым исәм мин иркәм, гүлләргә башым исәм мин иркәм. Мине танырсыңмы син иркәм, құш булып ұшып келсәм мин иркәм, таң җиле булып исәм мин иркәм. Ай, сиңа бик зур рәхмәт. Синең урынны саклап торам, беркемне дә утыртмыйчы. Синең матур җырларыңны тыңлап. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә бит чыннан да таң җилләре булып исерсеңме? Нинди җилләр исер микән экранга хәзер? Таң җиле микән, иртәнге кичке 83. Әйбәт җилләр исә, җырда әйбәт бит. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Эх, дуслар, инде әле яңа гына башлап җибәргән идек. Ахырына да килеп җиткәнбез инде җырдау китап шуның. Менә хәзер кайсыгызны ничә бал туплап, ничәнче урын алганыгызны әйтер вакытлар килеп җитте бит. Ничә бал туплаганыгызны 4нче урыннан башларбыз. 70 бал белән 4нче урынны яулады безнең Ирек дус, Ирек, рәхим ит, чыгып бас әле. Ярар, кызларга өстенлекне бирү бик әйбәт. Егетләр эше инде бу, дөрес эшләсең. Ә инде менә 3нче урынны 113 бал белән туплады безнең Таңсылу. Ә менә кайсыгыз 2нче урында икән, инде 130 бал белән безнең ул да булса Наиля, рәхим ит. 155 бал белән Ләйсән, абсолют җиңүче син булып чыктың. Безнең җырлау китап шуның җиңүчесе. Бик зур рәхмәт, барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде 4нче, 3нче, 2нче урын алган уенчыларны без буш кул белән җибәрмибез. Әлбәттә, Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар тапшырабыз сезгә.
Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой. Улица Ахунова, дом 20. Әйінді бірінші орынды яулаған Лейсен, біз сеңа мақсус мінәс Татмустова каналынан шошындай сертификат білән бөләклейбіз. Әлі олай ғына да түгел, сені, бізді қарап отырған тамашашыларға бірнеше сөзді әйтіп ұза аласың. Инде иң беренчедән рәхмәт әйтәсем килә шушы ТМТV каналына. Шушындай матур тапшырулар оештырган өчен. Тапшыруыгыз дәвамлы булсын. Бик матур тапшыру. Һәм инде рәхмәтемне әйтәсем килә иң беренчедән әти-әниемә, әби бабайларыма, бөтен мине белгән кешеләргә сәлам юллыйм. Ай, рәхмәт. Шундан да. Бик зур рәхмәт үзеңә, барыгызга да бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен, уйнаганыгыз, җырлаганыгыз, күңелләрегез һәрвакытта татар җырына, татар моңына тартылып торган өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде сезнең дә безнең белән шушы бинада, шушы сәхнәдә үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Без сезне каршы алабыз, бергә җырлашабыз, бергә уйнашабыз. Әлбәттә, бүләкләр дә биреп җибәрәбез әле. Құдай бар иткен жиһанны, яраткан ул һәр кемне. Без барыбыз да бер төрле, язмышлар гына төрле. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Батуры бар, батыры бар, ямсизе бар, мәлсизе. Вакыт җиткәч Ходай үзе тигезле юл һәр кемне. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Шатлык бирә, бәхет бирә, кайгы сагышын бирә. Җирдә яшәү сынау гына, мәңге яшәрмен димә. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Барыбыз да бер